إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فوصيتي لكل مسلم Васыятем җир өстендә яшәүче бөтен мөселманнарга, وبخاصة бигрәк тә кемнәр үзләрен шушы мөбарәк الذين Коръән, يشاركوننا сөннәт һәм сәләфләребез мәнһәҗендә булган дәгъваткә булышучылардан дип دعوة санаучы الكتاب кардәшләремә. والسنة وعلى Аларга منهج һәм үземә السلف васыять الصالح. әйтәм: беренчедән, أوصيهم бер ونفسي Аллаһ тәбарака ва بتقوى тәгаләдән الله генә تبارك чын таква وتعالى курку белән куркырга. أولا، ثم بالاستزادة من العلم النافع Шуннан соң كما قال тырышырга, تعالى: файдалы гыйлемне واتقوا арттырырга. الله Ничек Аллаһ ويعلمكم субхана ва тәгалә الله، әйтә: Аллаһтан وأن куркыгыз, يقرنوا һәм Аллаһ сезне علمهم өйрәтер. الصالح Һәм шул файдалы гыйлемне الذي هو عندنا Коръән, جميعا сөннәт һәм لا يخرج сәләфләребез عن мәнһәҗендә كونه булган الكتاب гыйлемне булдыра والسنة алганча арттырып, وعلى منهج шуның السلف белән изге الصالح، гамәлләр кылырга. أن يقرنوا مع Хәтта علمهم هذا аларга каршы булмасын өчен, والاستزادة киресенчә, منه алган ما гыйлемнәренә استطاعوا إلى дәлил ذلك булсын өчен. سبيلا Аллаһ субхана ва العمل тәгалә әйтә: بهذا العلم Ул көнне حتى маллар һәм لا балалар يكون берни дә حجة файда бирмәс, عليهم иллә وإنما саф, يكون чиста حجة لهم калеб белән يوم لا килүчеләргә генә. ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم Шуннан соң أحذرهم аларны من кисәтәм مشاركة күп кешеләр كثيرين адашкан нәрсәләрдән. ممن خرجوا Кемнәр عن خط сәләфләребезнең юлына каршы килделәр бик بأمور күп كثيرة нәрсәләрдә. وكثيرة جدا Әмма аларны يجمعها бергә كلمة җыючы сүз الخروج على мөселманнарга һәм аларның المسلمين җәмәгатенә каршы وعلى чыгу. جماعاتهم، وإنما نأمرهم Әмма بأن без يكونوا аларга كما әмер итеп قال әйтәбез: عليه ничек الصلاة Рәсүлебез والسلام саллаллаһу алейхи ва في сәлләм الحديث الصحيح: сахих хәдисендә әйтте: Йә وكونوا Аллаһның عباد коллары, бер-берегезгә кардәшләр وكونوا булыгыз, عباد الله ничек إخوانا Аллаһ тәбарака ва тәгалә әмер иткәнчә. كما أمركم الله تبارك وتعالى. Шулай ук وعلينا соңгы كما очрашуда قلت في جلسة әйтеп киткән سابقة сүзләрне яңадан кабатлап үтәм, وأعيد ذلك مرة чөнки أخرى وفي кабатлуда الإعادة إفادة. файда гына булыр. Безгә وعلينا тиешле أن булып тора نترفق في دعوتنا дәгъватыбызда المخالفين йомшак булу, إليها، безгә каршы булган кешеләргә وأن نكون مع һәм قوله һәрвакыт تبارك وتعالى даимән دائما Аллаһ субхана وأبدا: ва тәгалә әйткән сүзләр белән وادع إلى гамәл سبيل кылырга. ربك بالحكمة Раббыңның юлына хикмәт белән والموعظة һәм яхшы вәгазь الحسنة белән дәгъват кыл وجادلهم һәм بالتي бәхәсләш هي أحسن. алар белән күркәм рәвештә. وأحق من يكون Бигрәк тә бу باستعمالنا хикмәткә له хаклы, أو лаеклы معه булалар, هذه кемнәр каты الحكمة рәвештә هو من безгә كان һәм أشد безнең гакыйдәгә خصومة لنا каршы торалар. في مبدئنا وفي Хәтта عقيدتنا Аллаһ үзенең حتى рәхмәте لا белән نجمع безгә بين күрсәткән ثقل دعوة дөреслеккә чакыру الحق дәгъватының التي авырлыгы امتن белән الله عز без وجل начар بها чакыру علينا. ысулларын җыймас өчен. وبين ثقل سوء أسلوب الدعوة Өмет إلى итәм, الله عز وجل. бөтен дөньяда булган فأرجو мөселман من кардәшләребез إخواننا جميعا үзләрен في كل ислам әдәбе بلاد белән тотырлар дип. الإسلام Һәм шуның белән أن يتأدبوا фәкать бер بهذه Аллаһның الآداب ризалыгын гына الحميدة، өмет итсеннәр. ثم أن يبتغوا من وراء ذلك Без сездән وجه الله бер нәрсә عز дә өмет وجل، итмибез لا һәм шөкер يريدون итүегезне جزاء көтмибез. ولا شكورا. Һәм бу لعل сүзләрем بهذا җитәр диеп القدر уйлыйм. Барлык كفاية мактаулар والحمد لله галәмнәрнең رب Раббысы العالمين. бер Аллаһка гына булсын.